Qozan Utlары журналы яңа төрле кісә форматындағы татарча китаплар чыгара. Беренче китап Нәбира Гыймаддинованың «Уйламаган көнем юк» повесте 2 атнада сатылып биткән иде. Шушы көннәрдә Кәрим Караның «Җиләкле алан» китабы тәкъдир ителде. Билгеле, шул ук вакытта билгесез язучы белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Кәрим Караның хикәя һәм повестлары гаммәви чараларда еш басыла, шул исәптән Qozan Utlарында да. Ел ахырыннан декабрь айында Нәбира ападан башлап җибәргән идек. Бүген көндә инде 6нчы китабыбыз чыгып килә. Кәрим Караның шушы китабы 4нче китап. Менә бүген без тәкъдим итә торган китап. Бу 2000 тираж белән чыга. Кисә китабы дөньяда бик популяр. Тормышның ачысын төшесен бала чактан күреп үскән авыл малае ул. Геройлары да үзе кебек гади авыл кешеләре, сыер саучылар, укытучылар, улаларны идеаллаштырмый. Ничек бар, шулай яза. Хикәя һәм повестларының исемнәре дә тормышчан. Аның әсәрләрендә уңай һәм тискәре герой аермачык бирелми. Совет заманында булса, тәнкыйтьчеләр анализлый алмый азапланыр иде дип искәртте Рөстәм Галиуллин. Кәрим Караның шушы арада гына да бер юлы 2 китабы чыкты. Күптән түгел узып киткән гомер бәйрәменә менә дигән бүләк. Әлегә чыккан китабы Гафу ит мине дип аталар бит. Китапны тәкъдир итү чарасын алып барган Рафис Корбан иң әүвәл Кәрим Караның тәрҗемәи хәле белән таныштырды. Ул Башкортстанда туган, хәзер Татарстанга күчеп килде. Язучының шатлыгын уртаклашырга килүчеләр арасында аның авылдашы Зифа Кадырова да бар иде. Котлы булсын, соңгысы булмасын. Минем хадинең әйберләрен укасым итәм, кара, шул хәтлек матур яза. Шул хәтлек матур яза. Кешенең эчендә шул хәтлек бай менә катлам ята. Ул кычкырып сөйли белми. Менә аңа очрашуда булганым бар. Әмма ләкин ул бөтенесен китабына сала, әсәрләренә сала. Беренче әсәре 15 яшьләр тирәсендә басылып чыга. Ул чактагы шатланулар, ул чактагы ышынулар дип искә ала яңа китап авторы. Нәкъ шул тойгы күпләргә зур иҗатка беренче сукмак була. Мин әзме күпме язгалап тордым, ләкин арада зур гына бүленеш булып алды инде. Һәм мин соңрак килдем әдәбиятка дөрес. Ләкин бер башлагач хәзер язам инде, менә хәлдән килгән кадәр язам. Мин менә шундый тыйнак һәм акыллы, тирән язучыларны яратам инде, ничесең. Котлы булсын китабы. Кәрим Кара псевдоним, ягъни тәхәллүсе була. Аның үз исеме Хади, алга баручы дип тәрҗемә ителә. Тукталып калмау, гел алга бару Кәрим Караның тормыш шигъре. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.